Республикала халық ижадын ханлы форматқа көсіреу дауам ите. Заман технологиялары өзгәру сәбәпле халық гәүһәрләрен яңы форматқа көсіреу шарт, был эш нисек алып барыла. Һаумыһыгыз эфирда интервью студияла Лилия Максутова һәм бүгенге кунагыбыз Рәсәй фәннәре академиясының тарих, тел һәм әдәбият институты директоры, профессор, философия фәннәре докторы Зөһрә Иһаннур кызы Рәхмәтуллина. Һаумыһыгыз Зөһрә Иһаннуровна. Тәү карамакка фольклор һәм цифровизация бер-беренә якын төшенсә һымак түгел. Шул ук вакытта, әлеге вакытта ханлы форматка күсү бара. Был эш нисек алып барыла? Безнең фонотекала, институттагы фонотекала фольклор язмалары 600-га якын магнитофон катушкаһына, 300-га якын магнитофон кассетаһына, 600-га якын винил пластинкаларга тупланган. Унан башка тагын безнең бына фоноваликтар бар, уларда 300-га якын. Бына шул хәтлеге ис китмәле байлык. Бына без хәзер ошо байлыкты ханлы форматка күсереп, халкыбызга тәкъдим итәргә уйлайбыз һәм бына ошо юсыкта бик матур эш башлап ебәрдек. Демәк, бернисә елдар буена узган буатта йылган фольклор ханлы форматка күсәсәк, ул тик архивта гына яткан, шулай бит? Ул архивта ятмаган, ул безнең бына көн һайын кулланыла торган безнең материал бит инде, мәгълүмат. Әмма бу мәгълүматты безнең белгечләребез генә куллана иде. Улар гына белә торган иде. Бына хәзер инде безнең алда шундый зур планнар тора. Ошо мәгълүматты ханлы форматка күсереп, уны үзебезнең сайтыбыз нигезендә ниндидер бер информацион мәгълүмати платформа оештырып, шул бер бәләкәй генә сайт, шунда туплап, һәр бер кешенең, теләгән кешенең бына ошо сайтка кирип, ошо мәгълүматлар белән кулланырга мөмкинлек тудырып, менә шундый эш өстенән без әле бик матур әүзем генә эш башлап ебәрдек тә инде. Демәк, һезнең алдыгызда күләмле эш тора, халык кумарткаларын җәмәгатьчелеккә yetkерү һәм улар арасында әлбәттә бик һирәк осраган йырдар, әсәрдәр, риваятлар да бардыр, шулай бит. Нимә кызык? Бына ошо язмаларда улар 59-нчы елдан алып бүгенге көнгә хәтлем бына бул язмалар тупланган бит инде. Нимә генә юк анда? Безнең башкорт фольклорының ниндәй жанры бар? Әкияте, мәкале, риявәте, йыр, улай гына ла түгел. Музыкаль жанрларның бөтәһе бар. Төрле көйләр, төрле, әйтәйек, бына мөнәҗәттәргә хәтлем бар. Ул ис китмәле, уны ханы башлаган бына вакытта итмәясәк. Сөнки бына 59-нчы елдан алып бүгенге көнгә хәтлем безнең институт тарафынан 68 экспедиция оештырылган. Ул бит ис китмәле күп. Улай гына ла түгел, бына 39 шәхси экспедиция булган. Безнең әйткәндә инде бына фольклор гыйлеменең йондызлары шул ук Нигъмәт агай Шоңкаров, шул ук Риф агай Сөлейманов, Кирәй Мәргән, әйтәйек, Фәнүзә Надыршина, бына хәзерге заман галимдәре Гөлнур Хөсәенова, Розалия Солтангәрәева, Айгөл Хакимянова һәм башкалар. Улар ис китмәле шундай йыю буенча, туплау буенча эш башкарган. Бына горурланып әйтерлек, безнең институтыбызда ис китмәле халык байлыгы бүгенге көндә тупланган. Һәм ул киләсәктә җәмәгатьчелеккә сыгарыласак, демәк, без уны нинди форматта күрә алабыз, кайда инеп тыңлай алабыз? Бына без ошо байлыкты ханлы форматка күсергәс, уны без үзебезнең институт сайты нигезендә бер платформага урнаштырасакбыз, чөнки километрлар тасмалар әйбәт. Ул бик күп буласак, шуңа күрә ниндидер бер ротация буласак, алмаштырып торасакбыз. Кем теләй шул кирип уны тыңлай ала. Иң борынгы аудио язмалар нисәнче елга карай?
Улар фановаликтарда, улар 30-нчы елларның адагында бuna теркәлгән. Кызганыска каршы 300-гә якын фановалик бар. Ул инде балавыздан эшләнгән. Уларда хаклар өчен тиешле шарттарда булырга тиеш, температура режимы битендә. Улар бuna бүген шартлай, кибә, алусан, шуңа күрә әмма бер нимәне әйтеп китәргә кирәк, заманында Нигъмәт агай Шоңкаров бuna ошо фановаликтарның язмышын күреп, ул ниндидер өлешен магнитофон лентаһына яздырып алган. Бuna безнең белгечләр уйнатып карай, матур итеп, тиешле кимәлгә yetkirib, уны эшләп халыкка сыгарга була. Һәм был архивта узган буатта йыелган мәгълүматлар хаклана. Бүген гомумән фольклор экспедициялар оештырыламы һәм уларды хаклаучы безнең информантларыбыз бармы? Әлбәттә, бuna һуңгы елларда экспедициялар әдрәк адайган, чөнки без аңлап торабыз бит инде, ул аксага бәйле. Ул ниндидер оештыру һорауҙарына бәйле, машинаға кәрәк, халыҡты йыйнап, сығарып ебәргә кәрәк. Бына һуңғы 1-2 йылда безнең фольклорсыларыбыҙ бик матур итеп әүҙем эшләй башлады. Бик матур шундай грант улар Рәсәй ғилми фондынан оттылар. Рәсәй региондарының башҡорттары фольклоры дигән. Бына былтыр 3-нче ел безнең фольклорсыларыбыҙ Һарытау, Саратов өлкәһенә, Ырымбур өлкәһенә барып йыйып кайттылар бит инде. Информанттар бар. Ни генә булмаһын, вакыты карамай, бына безнең олы инәйҙәребез, олы улатайҙарыбыҙ бына ошо байлыҡтарҙы һаҡлап, һаман да ошо үҙҙәренең хәтере менән бүлешергә торалар. Бына мин махсус рәвештә бер язманы тыңланым. Саҡырып алдылар Зөһрә Ягънуровна, тыңлап ҡарағыҙ әле тип. 32 йәшлек Сабитова Ҡыбра Абдулҡадир ҡыҙы 68-нче йылда Ишембай районында, Ибрай ауылында Кесе арҡалы тигән йырҙы йырлай. Кесе арҡалы ул ниндидер бәләкәй генә тау. Аңлауыбыҙса, йыр, әлбиттә, башҡорт халыҡ йыры, ул фәлсәфәүи йыр. Шундай әхлаки идеяларға бай фәлсәфәүи йыр. Иҫ китмәле моңлы тауыш. Иҫ китмәле бына сағыу, яңғырап торған тауыш, бына профессиональ йырсылар ситтә торһын. 32 йәшлек ханым бына был һаҡланып ҡалған. Шунан 46 йылдан һуң безнең ғалимәбеҙ Айгөл Мөжәүир ҡыҙы ошо уҡ информанттан, ошо уҡ хәҙер инде Ҡыбра Оласәйҙән 78 йәшлек тағы ла ошо йырҙы яҙҙырып алған. Нимәһе ҡыҙыҡ, әлбиттә, кеше генә олғаймай бит инде, уның тауышы да олғая, тыны ла етмәй, ауырыбыраҡ та торған аҙыраҡ. Бары бер матур итеп йырлай. Безнең ғалимдарыбыҙ әйтә инде, бына беҙгә был сағыштырыу шул хәтлеге кәрәк, сөнки бына ваҡыт ошо халыҡ хәтерен юямы, юҡмы? Ошо ҡомартҡылар һаҡланып ҡаламы, юҡмы? Бына был осраҡта бер һүҙ лә алыштырылмаған. Көйө лә, һүҙҙәре лә. Тағы да бер ҡыҙыҡлы яҙма бар. Ул 66-нчы йылда Ишмулла Дилмөхәмәтовтың атаһының ҡурай уйнағаны яҙылған. Тағы ла бер яҙма Белорет районында 90 йәшлек олата йырлай. Тауыш көр, көйө матур. Бына иҫ китә. Безнең халҡыбыҙҙың ошо ҡомартҡыларҙы һаҡлап ҡалырға тырышыуы һәм бына безнең башҡорт фольклорының үлмәҫһеҙлеге, мәңгелеге тип әйтһәк тә була. Бына ошо һанлы форматҡа күсереү, уның төп маҡсаты нимәлә? Бына уйлауыбыҙса. Заманында бит инде республика тарафынан, институт тарафынан бик күп аҡса бүленгән бына ошо экспедицияларҙы ойошторорға.
Күпме рух көссе, әйтәйек, йоқламай, арымай, талмай, ауылдан ауылға йөреп ядылған байлықтар бит инде булар. Бына без хәзер бүгенге галимдәр ошо байлыктарды ханлы форматка күсереп, ошо байлыкты кире халкыбызга кайтарырга тиешбез. Һәм бына фольклорды мәңгеләштерергә тиешбез. Чөнки әйтә, бына шул фоновалектың гына мисалын алсак та, балавыз таушала. Ядылган кассета тасмалары, улар йыртыла, искерә. Ә нисен был эш алданрак эшләнә башланмаган? Бына бик кызыклы һорау әйткәндәй. Чөнки заманында институтка япон белгечләре килгән. Әлбәттә, уларның исе киткән. Шул хәтлеге байлык. Һез безгә бирегез бына материалларны, без уларны ханга күчерәбез дип. Әлбәттә, безнең җитәкчелек бирмәгән. Кем белә инде, замана шул иде бит инде. Уннан kunstkameraga бирә булгандар, унда ла тыелып калгандар, чөнки бу безнең байлык. Уннан белгечләрдә булмаган, аксала булмаган. Безнең бу эште башлап ибәрүбез нимәнән юл алды. Безгә безнең данлыклы галимәбез Сәрия Фазыловна Миржанованың улы килде. Урал Марс улы. Ул ошо коридорларда үскән, безнең институттың әсәһе менән бәләкәйдән ук ошо диалектология экспедицияларына йөргән, ул күңеле менән, төптән белә, күңеле менән ошо институт дип яна. Ул безгә тәкъдим итте. Уның тиешле аппаратураһы ла бар, тиешле хәзер матур бит инде компетенциялары ла бар. Без уныштат калдык. Һәм бына белеме буенча врач кеше бына ошо эште алып бара башлап ибәрде. Бүгенге көндә бына безнең 300дән ашу магнитофон тасмалары ханга күчерелгән. Шул винил пластинкаларның 600дән 300дән ашуы хыраем инде безгә тагын күпме вакыт эшләргә кирәк дип. Бер ел ярым вакыт кирәк. Ошо күләмле эшегезгә уңышлар теләйбез. Рәхмәт әңгәмәгә килгәнегез өчен, Зөһрә Иһануровна. Һәм ошо халык өлгеләре, комарткалары киң җәмәгатьчелеккә таралыр һәм уларны хәтта шаулатыр дигән өметтә калабыз. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, бүген без халык иҗадын ханлы форматка күчерү турында һөйләштек. Бездә кунакта Россия Фәннәр академиясының Өфе гыйльми үзәге тарих, тел һәм әдәбият институты директоры Зөһрә Рәхмәтуллина булды. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Эфирда очрашканга тиклем.